Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі еңелік бүгінгі төп темалар хакында. Партияда калдырыргамы, юкмы? Шәһәр советы президиумында депутатлар адымына бәя бирелде. Чолы сәүдә үзәкләрендә контрафакт продукция, сыйфатсыз товардан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. КамАЗ мастер командасы Ефәк юлы раллиын әзерләнә. Быел марафон Чаллы ашада үтәчәк. Ралли турында үзенчәлекләрне Ләйсән Ханова белде. Бүген хакимияттә шәһәр советы президиумы утырышы үтте. Анда мэр Наил Мәхдиев 7 апрельгә билгеләнгән шәһәр советы сессиясендә каралачак төп темаларны билгеләде. Көн тәртибендә узган ел бюджетын карау һәм киләсе елныкына үзгәрешләр кертү мәсьәләләре дә булачак. Шулай ук 2030 елга кадәр шәһәрнең социаль-икътисади үсеше стратегиясе буенча докладлар да тыңланачак. Бүгенге утырышта көн тәртибеннән тыш сораулар да күтәрелде. Барысы турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Бүгінгі утырышта сессияда қаралашақ 16 сұрауны яңғыраттылар. Олар арасында бюджет өлкәсе, яңа тукталышларга исем бирү, җирле үзидарә советларының шикләрен билгеләү һәм башкалар. Көн тәртибен рыслаганнан соң залдан депутат Сергей Яковлев белән бәйле бәхәсле хәл турында сорау яңгырады. Соңгы вакытларда масса күләм матбугат чараларында мэр исеменә адресланган ачык хат турында хәбәрләр ишәйде. Наил Мәхдиев белдерүенчә, һәркемнең үз фикере бар һәм ул аны якларга хокуклы. Любую позицию своих однопартийцев. Фиркадәшләрнең позицияләрен, хезмәттәшләребезне хөрмәтлибез. Аларның фикерләре безнеке белән тәңгәл килмәсә дә. Партия оешмасында үз фикереңне әйтү һәм әлеге фикернең хаталы булуында аңлау мөмкинлеге булырга тиеш. Утырышта шәһәр советы депутаты Рузил Мингалимов белән бәйле мәсьәлә дә күтәрелде. КФУ мөгаллиме оппозицион Дождь телеканалында чыгыш ясады. Ул анда Открытая Россия проекты белән хезмәттәшлек итү хакында белдерде. Вчера состоялась такая приватная с ним беседа. Кичә аның белән күзгә-күз очрашу булды. Мин яшь кешене аңларга тырыштым. Ни сәбәпле ул шулай эшләгән? Әмма аннан анык кына җавап ишетмәдем. Рузил Мингалимов үз ирке белән Бердәм Россия фиркасыннан ваз кичәргә җыенмый. Әлеге хәл шундый шишелеш һәм резонанс алыр дип көтмәгән идем ди ул. Әлеге адымны фиркадәшләре дә хупламый. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев исә депутатны партияда калдыру-калдырмау мәсьәләсе киләсе атнада чираттагы политсовет утырышында хәл ителәчәк дип белдерде. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Халык еш һәм күпләп ала торган товарны ошатып ясыйлар. Шәһәребезнең ире сәүдә үзәгендә контрафакт продукция сата башлаганнар. Бу хакта җирле җитештерүчеләргә ялган товар сатып алу алданган шәһәрдәшләр үзләре хәбәр иткән. Әлеге товар хәтта сәламәтлек өчен зыянлы булырга мөмкин. Чаллы предприятиесе мошенниклардан саклану өчен нинди чаралар күрә? Бу хакта хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Сергей Титов исемендәге катыргы кагаз комбинатында бәдрәф кагазын 25 елдан артык ясыйлар. Халык аны теләп ала, чөнки сыйфаты яхшы, бәясе кулай. Моннан намуссыз җитештерүчеләр дә, сатучылар да файдалана. Контрафакт продукцияны шәһәрдәшләр җирле сәүдә шелтәре киштәләрендә дә очраткан. Данная бумага произведена в городе Новосибирск. Әлеге кагаз Новосибирскида Lord Company компаниясе тарафыннан ясалган. Беренче карашка аның дизайны, төсе безнең продукцияга ошаган. Тик җентекләп карагач, әлеге кагазның бик шикле сыйфатлы икәнен күрәсең. Комбинат продукциясе Россиядә һәм Казакстанда сатыла. Аңа шатып ясалган бәдрәф кагазында һәр төбәктә очратырга мөмкин. Хәзер инде мошенниклар җирле җитештерүче эшләгән шәһәргә килергә дә тайшанмаган. Наша туалетная бумага, отличие от контрафактной, она естественного цвета, она склеена на линии, и внутри находится дырочка. Поддельная туалетная бумага, внутри нет дырочки, и она не склеена на линии, распадается. Тагын бер мөһим айырма катыргы кагаз комбинатында ясала торган бәдрәф кагазы 52 метр, а Новосибирский җитештерүчесенең нибары 40 метрлы. Катыргы кагаз комбинатында әйтүләренчә, бүген Lord Company компаниясенә карата товар билгесен законсыз кулланган өчен Новосибирский өлкәсе буенча монополиягә каршы хезмәтендә һәм Новосибирский шәһәре буенча ичке эшләр идарәсендә эшләр кузгатылган. Халык предприятиесе өчен күп еллар дәвамында яулаган абруйны саклау мөһим. Бу беренче чиратта сыйфатлы продукция дигән сүз. Шул ук вакытта шәһәрдәшләрдә сатып аласы товарга карата игътибарлы булырга тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Дәүләт Думасы депутатыннан 33 мең сум премия. Бүген Әлфия Кагогина КФУда укучы яшьләргә исемле стипендиялар тапшырды. Әлеге акчалы бүлеккә 3 студент, аспирант һәм яшь мөгаллимия булды. Стипендия алуга ирешү җиңел түгел. Һәр номинациядә зур конкурс уза. Иң мөһиме, конкурсант фәнни эшчәнлек белән шөгыльләнергә һәм җәмәгать тормышында актив булырга тиеш.
Барлық стипендиат шушы конкурста, шушы стипендия конкурсында бик тәҗрибәле һәм бик ныклы, алар барысы да бу стипендияга лаеклы дип уйлыйм. Ефәк юлы шаллы аша үтәчәк. 2 еллык тәнәфестән соң оештыручылар легендар марафонны яңарту турында карарга килде. Мәскәү-Пекин маршруты буенча үтәчәк узышлар 8 июльдә башкалада Кызыл мәйданда старт ала. Маршрутның озынлыгы 10 000 километр. Данлыклы узышчыларны шәһәрдәшләр дә күрә алачак. Кайда һәм кайчан бу хакта хәбәрчебез Ләйсән Ханова. Айрат Мардиевның ефәк юлына беренче генә әзерлеге түгел. Хәзер дә көннәрен цехта үткәрә. Машиналарга күп кенә үзгәрешләр кертеләчәк. Аларны башта Россия чемпионатында, Казахстан далаларында сынаячаклар. Аннары ефәк юлы марафоны. Шелковый путь предстоит очень длинным. Ефәк юлы башка еллар белән чагыштырганда бик озын булачак. 2 атна дәвам итәргә тиеш. 3 илне үз эченә ала. Оештыручылар трасса катлаулы булыр дип вәгъдә итә. Кымда текә борылышлар да юлсызлыкта булачак. Ефәк юлы ралли КамАЗ мастер өчен Дакар алдыннан зур чынлыгы ул. Бу көннәрдә машиналар гына түгел, егетләр үзләре дә физик әзерлекләрен ныгыта. Алар көн сайын бассейнда, көн сайын спорт залларында, чөнки физик әзерлектән башка җиңү мөмкин түгел. Ефәк юлы 2016 ралли проекты директоры КамАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин. Аның сүзләренә караганда, Мәскәү-Пекин маршруты буенча үтәчәк марафон Татарстанны да үз эченә ала. Республика халкы, туристлар данлыклы узышчыларны үз күзләре белән күрү бәхетенә ирешәчәк. Раллиның узыш өлеше Казанда Ривьера кунакханәсе янында башланып китәргә тиеш. 10 июльдә экипажлар чаллы аша узачак. Желающие посмотреть воочию. Дөньяның төрле илләреннән куәтле техниканы күрергә теләүчеләр махсус участокка килә ала. Әлегә барлык мәгълүмат сер итеп саклана. Ралли көне якынлашкач, кая һәм ничә дә килергә икән тагын хәбәр итәчәкбез. Ефәк юлы раллиендә барлыгы 200-гә якын экипаж катнашырга тиеш. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.